Эшләгәннең кулында, сөйләгәннең телендә. Эшләсәң кием, эшләмәсәң күңел керләнә. Үзем тормышта макталуга караганда әрен-хорын күбрәк ишеттем бугай. Табигый, көндәлек эштә макташып йөреп булмый. Күбрәк эшләгән сайын еш кына көнчеле сүз ишетәсең. Кемнеңдер кагалып-сугылып үткәнен тоясың. Буш агачка кагылмыйлар, җимешле агачны гына селкетәләр түгелме? Кеше күбрәк эшләгән сайын оннан көнләшүчеләр күбәя. Кеше хәрәкәтләнгән сайын эт ярсыбрак өрә. Шулай инде. Ач тукны, исәр акыллыны, сәләтсез талантлыны, ялкау уңганны, юнсез юнлене күрә алмый. Гаепне үзеннән эзлисе иде дә бит. Юк шул. Ул аны бүтәннәргә төшерә. Шуңа да ул ач, исәр, сәләтсез, ялкау һәм юнсез. Дөньяда кешегә бер канәгатьлек биргән нәрсә күңеленә яткан эш. Андый чакта синең кулың уйнап, йөрәгең җырлап тора. Эшең уңышлы, җанга рәхәт. Фәкать шундый эшләр күңелне бүтенәйтә, дөньяны ямьли, яшәүне матурлай. Бүтән күңелдән ихлас сөйләгән сүз генә кадерле һәм табигый. Күңел биреп, яратып эшләгән эш кенә файдалы һәм иҗади. Яраткан эш авырлыкларны җиңеләйтә. Җиңеләсә мәшәкатьләр ыгы-зыгыны тойдырмый. Эш, көнкүреш гомумән ыгы-зыгысыз булмый. Ачык максатка юнәлтелгән эштә вак нәрсәләр булмый. Тауда коры кыялардан гына тормый, җир ком катыш ташлары белән тау ул. Гомерендә бер батырлык эшләгән кеше генә батыр һәм акыллы түгел, шул батырлыкны эзләп, көндә эшли килгән кеше чын батыр һәм акыл иясе. Зур эшләр, батырлыклар көндәлек вакыйгалар арасыннан чыга. Кайсы бәхетле дип сораганнар ишеү арасыннан. Шибәрме, көчлеме, акыллымы? Шибәр дигән шибәр кыз. Аннан соң көчле, ахырдан акыллы. Көчле дигән батыр. Аннан шибәр, ахырдан акыллы. Акыллы дигән аксакал. Аннан соң калганы. Табигатьнең бар биргәненә риза булып яшәү үзе бәхет дигән шәшән. Пыяла савытларының сәламәт булу-булмавы тавышларыннан беленгән кебек, адәм балаларының һөнәрләре дә сүзләреннән беленер. Абруе барның азыгы бар. Әҗәле җиткән бер үләр, абруе киткән көндә үләр. Кемне яратсалар, шуны тыңлыйлар. Кадерләгәннең кадерен бел. Айга карап аягың сындырма. Асылсыз атка менсә, атасын танымас. Бер тауга менә алмаган икенче тауга күзе кызар. Дия атланган кеше бер карыш булса да күккә якынрак. Иң югары чин сине яхшы кеше дисеннәр. Кешенең буена күрә күләгәсе. Надан атка менсә, атасын онытыр, аттан төшсә, атын онытыр. Өскә карап фикер ит, аска карап шөкер ит. Үз дәрәҗәсен үзе белгән хур булмый. Үз урынын белмәгән урынсыз калыр. Һөнәрең булса, түргә ус. Шинга менгәч, күз сукыр булыр, ягъни үзем шинга мендем дип күзең өскә менмәсен. Дәрәҗәгә ирешү шинга менүгә мисалдаш мәкалләр. Атка атланган атасын белмәс. Атлансаң мен үз атыңа, кеше аты тиз арый. Аргымак менгән арымас.
көнең бер булса да юрга менеп үт. Тау белән тау бер түгел. Тауга карап тау булма. Тәбәнәк булса да тавым бар. Биек түбәгә чыксаң, күзең ачылыр. Тауына күрә кар явар. Әкрен-әкрен тау менелә. Һәркем үз менгән тавын биек булсын ди. Һәр калкуның бер чыкыры бар. Биек тауның томаны да биек. Көккә карап абынма. Ай яктыртканда йылдыз күренмей. Түбән очкан кыш югары кунар, югары очкан түбән кунар. Бер менсәң дә юрга мен. Йыгылган агачка балта оручы күп. Тау башындагы тәкәгә тау астындагы арыслан сәлам бирер. Югарыдан йыгылган каты төшә. Аттан төшеп ишәккә менмиләр. Шәмнең күләгәсе үз төбенә төшми. Тормышта изгелек эшләп кал, изгелектән җаның нурланыр. Күңелләргә шатлык, сөенечләр, мәрхәмәтлек кенә юл алыр. Бу тормышта изгелекләр эшләү, кояш кебек нурлар җаннарына. Яктыртырлык булсын дөньяларны, кешеләрнең күңел таңнарын. Бу тормышта изгелекләр эшләү, кояш кебек нурлар җаннарына. Яктыртырлык булсын дөньяларны, кешеләрнең күңел таңнарын. Изгелекләр туадыр ул бары, чын йөрәктән сөйсәң, сөелсәң, җанга кояш кергән кебек була. Изгелекләр кылып сөенсәң, бу тормышта изгелекләр эшләү, кояш кебек нурлар җаннарына. Яктыртырлык булсын дөньяларны, кешеләрнең күңел таңнарын. Бу тормышта изгелекләр эшләү, кояш кебек нурлар җаннарына. Яктыртырлык булсын дөньяларны, кешеләрнең күңел таңнарын. Изге юлда йөргән кешеләрнең күңелләре тулы нургына. Сагыш кайгыларны эретә ул йөрәкләрдән чыккан җыргына. Бу тормышта изгелекләр эшләү, кояш кебек нурлар җаннарына. Яктыртырлык булсын дөньяларны, кешеләрнең күңел таңнарын. Бу тормышта изгелекләр эшләү, кояш кебек нурлар җаннарына. Яктыртырлык булсын дөньяларны, кешеләрнең күңел таңнарын. Яктыртырлык булсын дөньяларны, кешеләрнең күңел таңнарын. Кешеләрнең күңел таңнарын.
Бәхетне тотып карап булмый. Аны һәр кем үзенчә тоя. Мин бәхетне икегә бүлеп карамыйм. Эштәге борчуларны бусага артында калдырып керәм диючеләргә дә ышанмыйм. Алай була алмый ул. Җитәкче буларак үземнең ярдәмчеләремнең күзләренә карап та күрәм мин моны. Гаиләдә берәр аңлашылмаучанлык туып, эшкә бөтен дөньяга үпкәләп, ачуың чыгып килсәң, андагы проблемаларны тыныч кына хәл итү мөмкин түгел. Җаныңда давыл, буран дулаганда кемгәдер ярдәм итеп тә булмый. Ашкынып, эшенә барганнар, сагынып өенә кайтканнар бәхетле дип юкка әйтмиләр ди Мөслимә Хәбри кызы Латипова, Бәхетле компаниясының генераль директоры. Эшне нидән башларга дигән сорауга җавап бирә Татарстан Республикасының кече һәм урта бизнес предприятияләре ассоциациясе президенты Хәйдәр Хәйрулла улы Хәлиуллин. Бу сорауны миңа яш бирәләр. Хәзер үз эшен ачып җибәрергә теләк белдерүчеләр бик күп. Ә мин аларга әйтәм: иң элек зур теләк, аннары өлгереп җиткән һәр яктан уйланылган идея булырга тиеш. Әгәр кеше ни теләгәнен белми икән, бизнес турындагы хыялы җилгә очачак. Безнең җәмгыятьтә эшмәкәрләргә мөнәсәбәт сәер бит. Кайбер кеше аларга бары акча артыннан куучылар дип карый. Тик бу җиңел эш түгел, гаять авыр һәм тынгысыз хезмәт. Эшмәкәрлек ул җан чакыруы, җан авазы. Ул кешенең канында. Ул аның яшәү рәвеше димме. Безнең эштә партнерыңны бер генә мәртәбә алдарга була. Ышаныч югалткан, акча артыннан гына куган эшмәкәр үзеннән үзе төшеп кала. Эльмира Хәбибуллина Шелтәр компаниясы Ачык акционерлар җәмгыятенең персонал белән эшләү бүлеге башлыгы булай ди. Кешегә хезмәте бәхет исти икән, димәк, ул үзенең кирәклеген тоя. Димәк, аның гомере заяга үтмәй. Казан дизайнеры Альмира Бурханова Ефәк әкият дип аталган шәхси ателье директоры үзенең уйлары белән бүлешә. Беренче башлангычлар хәзер үземә дә әкият кебек. Тик һәр вакытта да нәрсәдән башлаганыңны онытмаска кирәк. Шулай иткәндә шөкерлек килә. Әйбернең кадере арта. Һәм булган бар байлыгың белән саубуллашырга да һәр чак әзер булырга кирәк. Бу бик авыр әлбәттә. Тик материал байлыкны күбрәк туплаган сайын материаль тормышка карата бәйлелекләр арта башлый. Өй салып ятабыз. Ул эш беткәч, ирем белән әниләребезне ял итәргә җибәрергә хыялланабыз. Матди байлыкка бәйле булырга ярамый. Таксида эшләгәндә ательем булыр дип башыма да китерә алмый идем. Тормыш бик тиз үзгәрүчән. Офыкны киңәйтүдән курыкмаска кирәк. Әйтәм бит, кешедә эчке потенциал булганда ул чынга ашарга тиеш. Көчнең һәм яшьлекнең үз вакыты бар. Мин эш аты. Мин эшләргә өйрәнгән. Чынлыкта ирләребез безне яратырга һәм тәэмин итәргә тиеш. Мин эшләмичә булдыра алмыйм. Өйдә берничә көн торырга туры килсә дә, чигергә керешәм. Бил баулар, сумкалар. Эшләмичә өйдә дә утыра алам, ләкин ирем өчен күңелсез кешегә әверелер идем. Без үз-үзебезгә фаразлар ясарга яратабыз. Булса була, булмаса юк имеш. Менә шулай иткәндә берне килеп чыкмый да инде. Төгәл максат куярга кирәк. Кай вакыт миңа күлмәк тектерергә килешүдән сорап куям. Сезгә бу күлмәк берәр чарага кияр өчен кирәкме? Юк, ул аны бер каяда кимәячәк. Дөресрәге, кая киясен белми әле. Яхшы ательеның эше клиентка чынлап та кирәк әйберен тегү. Әгәр дә ишектән кергән клиентта иң элек акча күрәсең икән, бер нинди бизнеста алга бармаячак.
Бу сүзне бик күп уңышка ирешкән кешеләр әйтә. Әгәр дә син кешеләргә булышып, акча эшләргә телисең икән, Аллаһ үзе ярдәм итәр. Мендем бер үргә, инде җитте дип тукталып калмаска, икенчесен биегрәген яуларга тырышырга кирәк. Чөнки үр артында да үрләр барды. Альмира Борһанова. Барында беләм дигән бер эштә белмәс. Башыңда эш күп булса, бер эшеңнең дә рәте булмас. Башың яшь икән, күп эш алма. Бер эшен ташлаган, икенчесен башлаган, берсен дә эшләп чыга алмас. Бер эшкә алындың, бар эшкә алындың. Ягъни, эшкә алынсаң, барлык төгәлләмәләре белән үтәргә алынасың дигән сүз. Элек игенчелек эшенә ялланучылар яки вак һөнәрчеләр заказ үтәгәндә, хезмәтне бүлешеп эшләү булмаганлыктан бер кешегә эшне барлык түре һәм төгәлләмәләре белән башкарырга туры килгәнлектән әйтелгән. Берәүнең эше хисап белән, берәүнең эше сыйфат белән. Ике кулыңа бер эш, иртә тор да кереш. Ягъни, бер юлы күп эшкә алынмыйча, бер төрле генә эштә ватылмыйча эшләүнең кулай булуы турында. Күпне кочаклаган аз учлар. Эш арасында эш бетә. Эш артында эш бар. Эшең бер булсын, бәрәгәйле булсын. Эшләмәгән эшем юк, рәхмәт дигән кеше юк. Ягъни, бер юлы вак һәм күп эш эшләп тә эше эшкә саналмаганда әйтәләр. Бигрәк тә хатын-кыз арасында. Эшне эшләгән кеше өстенә ияләр. Нишкә башка юан баш. Ягъни, гел нишкә җиңел ягы белән килеп тормый, нәүбәтләп килә дигәне. Өй бураганда пышмакларга бүрәнәнең юан һәм нишкә башларын чиратлап салып тигезләргә туры килүдән. Бүрәнәне баш-башыннан күтәрүчеләргә дә авырлык, җиңеллек чиратлап килә. Тәртә чана белән, һәрбер эш чама белән. Утырган җирдән утын кисеп булмый. Эш иплене ярата. Эшнең җайлысы пылауның майлысы. Һәрбер эшнең җае бар. Аннан-моннан эшләгәнче бер нәрсәдә эшләмәвең яхшы. Аннан-моннан эшләсәң, яңадан эшләрсең. Күңел биреп эшләгән эш өлге булыр, күңел бирми эшләгән эш көлке булыр. Теләк булса, беләк карышмый. Тисә тәнгә, тимәсә шитәнгә. Ягъни, элек өйдә ванналар булмаганлыктан, кышка көзгә карамыйча, ишек алды яки тышта салкын су белән кыйнырга хаҗәт төшкәндә, суны җилкә аша сибеп булса да, өстән бурыч төшергәннәр. Формаль яки кыры тәвәккәлгә барып эшләгән эшкә мисал өчен әйтелә. Мәзәкчәсе Тукай шигырендә. Тирләп эссе көндә кыйнырга теләп, бер кеше салкын су алды бер чиләк. Өст башын салган вәләкин шикләнә, су салырга тәнгә, чөнки чиркәнә. Бер куя җиргә чиләкне бер тота, нишләсен мискин, суык су куркыта. Күп азаптан соңра гайрәткә килеп, суны җилкә аркылы читкә сибеп куйды да, син нишкәләп бер баксана, әлдә тәнгә тимәде дип шатлана. Формасы килсә, нормасы килер. Ягъни, эштә сыйфат сорамыйча, норма тутыру өчен формаль гына эшләнгән эш турында әйтелә. Эшне син яратсаң, ул да сине яратыр. Эшне сөйгән үкенмәс. Эшне эшләүдә бер хикмәт, яратып эшләүдә 10 хикмәт. Эш сөймәгән көн итмәс. Эш тилене ярата. Ягъни, һәр эшкә алынырга торучы яки эше белән бик
әвәрә булучы турында әйтелә. Ул шул эшнең тилесе инде диләр. Хәлең ничек дип сорасалар, таныш кына әйтәм түзәрлек. Кичен арып бераз көчләр бетсә, иртән торсам тимер үзәрлек. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Худай биргәненә канәгать. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Худай биргәненә канәгать. Шулай инде минем тормыш бара, берсен табып, берсен югалтып. Йөрмим әле дөнья йөзләрендә, тик томалга сүзләр таратып. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Худай биргәненә канәгать. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Худай биргәненә канәгать. Хәлең ничек дип сорасалар, хәлем әйбәт, Аллага шөкер. Алдагысын гына әйтеп булмый, яшим әле дөнья күрсәтер. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Худай биргәненә канәгать. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Худай биргәненә канәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Худай биргәненә канәгать. Худай биргәненә канәгать. Худай биргәненә канәгать. Бармам дигән җиргә барырсың, уйламаган җирдә калырсың. Ягъни һәр вакыт алдан уйлаганча гына булмый дигәне. Сиреңне бер генә кешегә, киңәшеңне 1000 кешегә сөйлә. Үзеңнән бер күлмәк борын туздырганнан киңәш сора. Үзең сынамаган әйберне кешегә мәслихәт күрмә. Чакырмый торып киңәшкә барма. Яхшы киңәшне карттан сора. Яхшы киңәш ярты бәхет. Билеңне каты бу,
исеңне җыеп тот. Ният гамәлдән артык. Һәр кемнең нияте үзенең юлдашы. Яхшы ният эш башы. Яхшы ният ярты юлдашың. Акыллы киңәш ярты уңыш. Акылны кешедән сора, үзеңнекен тот. Акылсыздан киңәш сорау үзе акылсызлык. Бер акыл яхшы, ике бигрәк тә яхшы. Бер акыл яхшы, күп акыл тагын да яхшы. Ир яхшысы иле белән киңәшер, ип тапмаса бүреге белән киңәшер. Кешегә киңәш ит, үз белдегең белән эш ит. Кеше икмәге белән озак яшәмәссең, кеше акыл белән ерак бара алмассың. Киңәшкән үкенмәс, киңәшле җыен таркалмас. Киңәшленең зиһене таркалмас. Киңәшсез эш башлама, эшне бозып ташлама. Киңәшсез эшләнгән эштән хәер булмас. Киңәш эшнең орлыгы. Бер көн үрмәкүш ефәк бөҗәгенә шулай диде. Ефәк бөҗәге: "Кардәшем, син бер кечкенә ефәктән куыш эшләр өчен көннәр дәвамында булашасың. Мин менә бер уямны, ятмәмне берничә сәгатьтә пәрдә кебек итеп тукып куям." Ефәк бөҗәге аңа шулай җавап бирде: "Әйе шул, үрмәкүш кардәш, син тиз арада эшеңне бетерәсең. Ләкин башкарган эшеңнең һич кемгә файдасы юктыр. Һич бер нәрсәгә ярамас. Вакытларың бушка китә, гомереңне кадерләмисең. Мин акрын гына, җай гына эшлим, әмма җепләремнән шундый яхшы, сыйфатлы булган тукымалар тукалар. Ефәгем бик кирәк вә бик тансыктыр. Кешеләр минем ефәк куышымнан бик күп файда күреп, зур байлыкларга ирешәләр. Аз гына, әкрен генә эшлим, ләкин эшемне сыйфатлы итеп башкарам. Сәләтемне, сәнгатемне яхшылыкка файдаланам. Хезмәтемне яхшы һәм тугры башкарганыма бик канәгатьмен. Чөнки эшен яхшы башкарган, сәләтен изгелеккә юнәлткән затларны Аллаһ сөяр, Пәйгамбәребез сөяр. Кешеләр дә бик сөяр һәм дуга кылырлар. Шуның өчен мин бик бәхетле, мин бәхтияр. Эшем, вазифамны яхшы итеп башкарамын. Вакытымны бушка үткәрмим", дип җавап бирә. Изах вә ачыклама. Чын мөселман эшчән адам демәктер. Чөнки Аллаһның әмерен үтәү, эшләү, хезмәт итү демәктер. Пәйгамбәребезнең әмере эшләгез, тырышыгыз демәктер. Пәйгамбәрләр һөнәр эшләр белән безләргә үрнәк булдылар. Шулай булгач, безләргә төшкәне дә тырышу һәм дә тугры эшләүдер. Һәр нәрсә тырышлык белән генә кулга керә. Яшәр өчен хезмәт итү тиешледер. Гыйлем тырыш хезмәт белән өйрәнелер. Байлык тырышлык белән генә кулга керер. Иң бөек эшләр хезмәт аша гына мәйданга киләдер. Аллаһ безгә эшли алсыннар дип кул аяк биргән, күз, күңел, фикерләү сәләте биргән. Кулыбыз булмаса, күзебез булмаса, яхшыны яманнан аера алган, тугрыны күрелгән күңелебез, фикерләү сәләтебез булмаса, ни эшләр идек, ничек яшәр идек? Шуның өчен безгә аяк, кул, күз, күңел, зиһен биргән Аллаһуга шөкер кулы йөзеннән хезмәт итү тиешледер. Иртәсен кичен эшләячәкбез һәм тырышып, матурлап эшләячәкбез. Һичбер минутыбыз бушка үтмәячәк хәлдә эшләячәкбез. Эшләгән мөселман үзенә, гаиләсенә, йортына һәм мәмләкәтенә хәерле, файдалы бер кеше булыр. Бу да яхшы һәм тырышып эшләү аша булыр. Әхлагы зәгыйф кешеләр тик үз кирәкләре өчен генә булышырлар.
кешелексезлекләреннән күп нәрсә югалтырлар. Иеннәргә кара, каршылаулар була, акылына карап озату, сокланырлык булып, хәтерләрдә кала, күңел байлыкларын ышату, җанның сафлыклары, күңел байлыклары, мәхәббәте булган кешедә. Йөрәк җылылары, күңел байлыклары, мәрхәмәтле булган кешенең. Җанның сафлыклары, күңел байлыклары, мәхәббәтле булган кешедән. Йөрәк җылылары, күңел байлыклары, мәрхәмәтле булган кешедән. Бәхетле кеше, бик бәхетле кеше, бизей аны эчке матурлык. Мәрхәмәтле кеше, игелекле эше, бик яратыр, үрнәк алырлык. Җанның сафлыклары, күңел байлыклары, мәхәббәте булган кешедән. Йөрәк җылылары, күңел байлыклары, мәрхәмәтле булган кешедән. Татлылыгы әле бер ми түгел, түбән җанлы булса хуҗасы, эчке матурлыгны кабул итә күңел, сокландыра әнә шунысы. Җанның сафлыклары, күңел байлыклары, мәхәббәте булган кешедән. Йөрәк җылылары, күңел байлыклары, мәрхәмәтле булган кешедән. Йөрәк җылылары, күңел байлыклары, мәрхәмәтле булган кешедән. Мәрхәмәтле булган кешедән. Ирек бирмәсен җаныңа, ялкы улашмасын җаның, көне-төне эшләсен ул барлыгын белми ялның. Көзге бозлы яңгырларда эшләсен шилләләрдә, кышкы ыжгыр салкыннарда эшләп йөрсен шүлләрдә. Рөхсәт итмәсен якларга чулпанлы иртәләрдә, аргамаклардай тартсын ул кирәкми иркәләргә. Авызлыктан ычкындырсаң, эшеннән син бушатып, чыга алмаслык сазлыкларда каларсың ләмгә батып. Җаныңны һич жәлләмичә җик син хезмәт итәргә, өйрәнсен ул һәр куелган максатыңны үтәргә. Җаның синең хезмәтчең ул, кулың булырга тиеш, көн-төн эшләсә генә ул син аның белән килеш. Юк, килешмә, йөрәгеңне кол итә күрмә җаным, кемнәр килеп китмәгән бит, агартам дип дөньяны.
Тынгысыз кешегә тик торудан да авыры юктыр. Ул эшсез нисез тора икән, пошына. Соңыннан уй хәсрәткә салыша. Хәтта авыруга сабыша башлауы бар. Дөньяда юк хәсрәтләрне дә бар иткән, үзенә юктан буш эш тапкан адамнар да юк түгел, әлбәттә. Дейле Карнеги дигән инглиз педагогының борчулы уйлардан ничек котылырга һәм яңадан ничек яши башларга исемле китабын укыдым. Анда автор шундый кагыйдә тәкъдим итә. Әгәр дә борчулы уйлардан арынырга теләсәгез, бүгенге белән генә яшәгез. Үткәннәрне хәтерләмәгез, киләчәкне уйламагыз. Алай яшәүдә күңелсез булыр иде бит. Мин, мәсәлән, үз халкымның киләчәге хакында уйламыйча ничек яши алам? Ул миңа үлем белән бер. Борчулы белән борчулының да аермасы зур, әлбәттә. Шамасыз борчулылардан котылыр өчен адәмгә җан тынычлыгы кирәк. Француз галиме, мәсәлән, җан тынычлыгын китапларда һәм лабораторияларда табып була дигән. Борчулыларны, кайгы хәсрәтләрне басар өчен кешегә яраткан эше белән шөгыльләнү, аңа ни беләндер мәшгуль булу кирәк. Иң яхшысы хезмәт терапиясе. Кешегә эш сәгатьләрендә белгеч булып калу, кешеләр арасында үзеңне әдәплерәк күрсәтү ул чаклы кыен түгел. Әмма аңа тәүлек буена гомергә кеше булып калуы бик авыр. Кеше эшкә караганда көн күреш гызыгысында күбрәк сынала һәм сыната. Акыллы күренү, җайы, минуты, сәгате белән. Яхшы булу, уңай яктан булу, яхшылар арасында йөрү белән. Батырлык, кыюлык кылу, шарты минуты белән. Кеше булып калу, айлар, еллар белән. Ence kebek apaklarlar kirsüklerge kunalar. Yaşı anılap bulmay ekserilisini dünyalar. Yaşı düşüne biz dünyanın barısına. Kupme bir serenir bir gaz bulup kurine. Yaşı düşüne biz dünyanın barısına. Kupme bir serenir bir gaz bulup kurine. Bayılıp izlep tuzdırabız tügerek dünya üçün. Jitlerini şunu bilmeybez gürleşip yaşarışın. Yaşı düşünebiz dünyanın barısına. Kupme bir serenir bir gaz bulup kurine. Yaşı düşünebiz dünyanın barısına. Kupme bir serenir bir gaz bulup kurine. Kimge kökten kilip düşer, kimdir zarlanıp yürür. Vardır Huday hem de bizge dıgellep bölüp birer. Yaşı düşüne biz dünyanın barısına. Kupne bir serenir bir gaz bulup kurine. Yaşı düşüne biz dünyanın barısına. Kupne bir serenir bir gaz bulup kurine. Yaşı düşüne biz dünya
sırrına. Күпме бирселер бик аз булып күренә. Яши төшенәбез дөньяның бар сыррына. Күпме бирселер бик аз булып күренә. Күпме бирселер бик аз булып күренә. Бик аз булып күренә. Иҗат безнең бу җиргә килүебезнең максаты ул. Бары тик иҗат итеп кенә кеше шушы дөньяны яралткан югары көчкә охшый ала. Шуңа да хыялларны тормышка ашырырга өйрәнү бик мөһим. Күңелегез ята торган эшне башкарганда мыскыл да шикләнмәгез. Аңа дистә еллар үтсә дә, сез барыбер максатка ирешерсез. Без шулай яратылган инде. Хыялларыбызны тормышка ашыра башлауга безгә җиһан үзе ярдәмгә килә. Иҗат итеп, яраткан эшебез белән шөгыльләнеп, без үзебезнең куәтебезне ачабыз. Безнең күңелләргә ярату һәм гармония тула. Ул вакытта инде нәтиҗә дә алай ук мөһим түгел. Без иҗат итү процессыннан тәм таба башлыйбыз. Нинди дә булса бер эшне тәмамлаганда ниләр кичерә идегез? Әйе, канәгатьлек хисе. Ләкин бушлыкка тиң бер халәттә барлыкка килә иде. Ә чын рәхәтлекне кайчан кичерә идегез? Иҗат иткәндә. Кеше өчен иң мөһиме яраткан эшен табу һәм шуның белән шөгыльләнү. Яраткан эш белән шөгыльләнгәндә бөтен тирәккә мәхәббәт нур чәчә. Ул тирәккә шатлык һәм яшәү тәме өләшә. Сез яшәүгездән тәм табасыз. Еш кына шулай килеп чыга. Кешеләр үзләренә ошамаган эш белән шөгыльләнәләр. Алар үзләренең эшен күрә алмый, я булмаса битараф карый. Әгәр сез эшегезне яратмасагыз, сез тормышыгызга нәфрәт һәм башка тискәре эмоциялар алып керәсез. Бу исә теге яки бу формада сезнең тормышның калган өлкәләрендә һәм сәламәтлегегездә чагылыш таба. Эшегезгә рәхмәтле булырга өйрәнегез. Ахыр чиктә ул сезгә акча эшләү, үзегезне һәм гаиләгезне туйдырып тору мөмкинлеге бирә. Булай итсәгез, сез тормышыгызга уңай эмоцияларга юл ачасыз. Алар исә үз чиратында сезгә уңайлыклар китерә башлый. Һәм яраткан эшегезне эзли башлагыз. Үзегезгә мондый сорау куегыз. Әгәр минем җитәрлек акчам булса, мин нәрсә белән шөгыльләнер идем? Гадәттә аны күңел өчен эш диләр. Хәзер үк шул эш белән шөгыльләнә башлагыз. Кичектермәгез. Бер генә сәгать булса да вакытыгызны шуңа багышлагыз. Яраткан эш белән шөгыльләнү сезгә гармония, тынычлык һәм мәхәббәт китерәчәк. Еш кына шулай була да. Хобби тормышка канәгатьлек һәм акча китерә торган төп эшкә әйләнә. Әгәр сезнең төп эштән соң яраткан эшегез белән шөгыльләнергә вакытыгыз калмаса, ни өчен дигән сорау куегыз. Һәм һич кызганусыз ул киртәләрне алып атыгыз. Ахыр чиктә моннан һәркем ата. Еш кына шулай була. Эш ошый, ләкин ул җитәрлек акча китерми. Бу эш түгел. Ә сез үзегез акчага юл ачмыйсыз. Ничек? Яки сез хобби бер кайчанда акча китермәячәк дип уйлыйсыз. Токтагыз. Нәрсә уйлаугызга игътибар итегез. Бу инде шикләүче инану. Сез вазгыятьнең моделен төзи башладыгыз.
Яраткан эш шунда ук акчалата моллык китерер өчен түгел ул. Ул сезнең тормышка югары хисләр, уңай эмоциялар китерергә тиеш. Акчасы соңыннан гына аның. Кайчан? Вакыт күрсәтер. Хоббигыз белән иҗат итүнең югары мизгелләре хакында шөгыльләнегез. Вакытлар үтү белән ул акча китерер дигән максатта куймагыз, югыйсә ымсындыргыч теләк тузагына эләгү куркынычы бар. Яш кына шулай да була. 35 яшьләренә җиткәч, кеше кагыйдә буларак һөнәрен бөтенләй башка өлкәгә алыштыра. Бу гадәти күренеш, бу тенденция. Миңа калса, бөтен кешегә дә хас. Бу адымны ясаудан курыкмагыз. Яңа тормыш башлаганда сезгә ярдәм итәргә барысы да күптән әзер инде. Ихтимал, 40 яшьләр тирәсендә кешеләрнең бер артлы авыруларга дучар булуы, аның үз вакытында тормышына үзгәрешләрне кертмәү белән дә бәйледер. Ләкин башларга бер кайчанда соң түгел. Иң мөһиме, үзегезгә охшаган эш белән шөгыльләнә башлагыз. Яңа күн бәйрәм кебек булсын, килүң булсын барып юллара. Тормыш күгең һәр чагга яз булсын, үз кояшың сипсен нурлары. Үзең эшләп тапкан тәмле була, үз кулыңда синең бәхетең. Узган көнгә шөкер итеп яшә, бүгенегенең тойсын рәхәтең, туасына калсын өмөтең. Башкаларга кирәк булу бәхет, нурлар шәшеп балкып яшәсин. Якыннарың, дуслар, туганнарың, син булганга сөйнеп яшәсен. Үзең эшләп тапкан тәмле була, үз кулыңда синең бәхетең. Узган көнгә шөкер итеп яшә, бүгенегенең тойсын рәхәтең, туасына калсын өмөтең. Сөйә белсәң генә, яратудан дөнья яктырсын. Синең ялкыныңнан ут кабызып, башкаларда учак яндырсын. Үзең эшләп тапкан тәмле була, үз кулыңда синең бәхетең. Узган көнгә шөкер итеп яшә, бүгенегенең тойсын рәхәтең, туасына калсын өмөтең. Эшләп тапкан тәмле була, үз кулыңда синең бәхетең. Узган көнгә шөкер итеп яшә, бүгенегенең тойсын рәхәтең. Үзең эшләп тапкан тәмле була, үз кулыңда синең бәхетең. Узган көнгә шөкер итеп яшә, бүгенегенең тойсын рәхәтең. Туасына калсын өмөтең, туасына калсын өмөтең. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Эш артында эш бар» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Нәкый Сәнбәтнең татар халык мәкалләре, Гайса Хөсәйновның таштагы язулар, Мөхәммәд Галләмнең Мөкаддәс аманәтләр, Владимир Васильевич Жикаренцовның Иреккә юл һәм Дөньяда сүзем калыр җыентыкларыннан
Сөембикә журналларыннан алынды. Әсхар Кашфуллинның шигыре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан күңелле байлыклары исемле җыр. Гөлназ Сираева башкаруындагы Изгелекләр эшләп кал исемле җыр. Раяз Фасихов башкаруындагы Ходай биргәннә канәгать, Булат Нигъматуллин башкаруындагы Яшәү мәгънәсе һәм Айдар Галимов башкаруындагы Яңа көнгә исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисәми.